Ул инклюзив Сабантуй дип атала, ягъни физик яктан ярдәмгә мохтаҗ булган, кыскача гына безнең гади халык телендә күзләре күрми торган кешеләр, колаклары ишетми торган кешеләр, йөри алмый торган кешеләр, начар йөрүчеләргә теләктәшлек күрсәтеп, аларның катнашында оештырыла торган Сабантуй. Монда таза сау балалар да килде, бик күп кызлар, балалар, олы кешеләр килде. Шуңа күрә бөтен кешегә дә мондый бәйрәм, олы бәйрәм бөтен кешегә иң широкий профильле дип үткәрелә инде. Давай, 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 девочки, сюда, сюда, тяните, тяните, вот, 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 давайте. Тяните, тяните, давайте, вот, тяните. Без Теләче районыннан килдек, Иске Җөри авылыннан. Ярдәм мәчете бүген балаларга Сабантуй бәйрәме үткәрә. Һәм без ул яңалыкны белеп килдек. Һәм гомумән минем менә мондый төр концертны караганым юк иде. Инклюзив концерт. Монда күзләре күрмәүче егет-кызлар татарча, русча җырлар җырлап, үзләре уен коралларында уйнап бик матур итеп шундый тамаша кылып яталар. Балаларны менә төрле балалар өчен бик матур ничек дип әйтим, әйберләр оештырылган иде, уеннар оештырылган. Менә монда Нур бара бит инде. Гамил Нур ул кешеләр яныннан килә дә, теге исемең ничек ди, кайсы Наташа ди, кайсы Людмила ди, әйме. Чынлап та без барыбыз да бер Аллаһы Тәгаләнең балалары бит. Наш мастер-класс продолжается вместе с Ольгой. Без монда Сабантуйга килдек, но без әйберләр сатмыйбыз. Без күрсәтәбез күрмәүчеләр тормышы, күрмәүчеләр ничек яшиләр. Безнең менә монда Брайлин курчагы. Бу Брайль шрифтына өйрәтү өчен. Безнең туристик объектларның макетлары. Болар шулай ук күрмәүчеләрне менә архитектура белән таныштыру өчен. Опытлар монда бар, тянучкалар, воздух. Честную победу одержал. Так, фамилия Абаркова не стал чемпионом до 13 лет. Бик әйбәт бара Сабантуй, бик күңелле. Менә ел ай саен бәйрәм уздырабыз шушы Сабантуй бәйрәме, шушы Ярдәм мәчетендә. Алар анда монда сәламәтлеген ныгыталар. Үзебезнең традицияләрне саклап эш итәбез. Менә телебезне, гореф-гадәтебезне, безнең төрле милли төрләр бар монда, аркан тарту, милли көрәш, кул көрәше бар. Шушылардан бөтен балалар ләззәт табып китәләр. Сез үзегез кайдан килдегез? Мин Нижнекамскидан. Исемегез, фамилиягез? Рәсимә Ишмухамедова. Бүгенге бәйрәм сезгә ничек ошыймы? Ошый. Матур итеп йырлыйлар, бииләр. Я Раббал Алямин, Аллаху Аллах, салли аля Таха аль-Амин, Аллаху Аллах.